Ул да минем сагынғанда күбәлегім түгәрәгім, асыл кошым сандугачым җырлап җибәрәм икән. Инде сайрамыйлар менә. Миңа бер бик яхшы кеше керәшен әйткән, Петрау көннән соң ди кышларда сайрамый. Мин әйтәм, алар әллә календарьга карыйлар микән? Кайдан беләләр алар шулай дип. Шунда да көз көнне кайсы вакытта тыңлап торасың, кайсылар килеп шулай сайрыйлар. Ул бәлки җәй буена үзенә иптәш табылмаган хатын бу, бер кош. Көз көнне тапкандыр инде, шул сайрап ята инде. Өйләнгәнче сайрыйлар, теге тормыштагы шикелле. Тормышта да бит егетләр сайрыйлар, өйләнгәнче ни инде. Мин теге двоюродный бер племянник Төстүбә, ягъни Солилецкта, Фәрит балачакта ул әйтә, менә миңа бирәм дигән бер картинка. Беләсез бит, ул теге перевертыш дигән картинка. Бер ягына карыйсың бер төрле, икенче ягынан икенче төрле. Теге бар анда бик чибәр кыз, мәсәлән, әйләндерсәң бер карт әби, шуның шикелле бу да мен ди бар ди шундый рәсем ди, анда ди женюсь дип ди шатлана бер сүз ди. Әйләндерсәң ди женился дип күңелсез ди. Шуны әйтәсеп килә ул менә шулай кошлар шикелле вакытында сайрыйлар да, соңыннан сайрамыйлар, туктап куялар инде. Аны да менә мәкаль нәрсәм әйтә, йөрешкән чакта ди егет ди кызны уйлый, ул кияүгә чыккач та үзгәрми калыр дип гафу итегез, үзгәрми калыр. Кыз уйлый ди, мин аны үзгәртермен әле, ул миңа өйләнгәч ди. Менә беләсезме, тормышта шуңа күрә ызгыш килә, бер-берсеннән туялар, кеше-кешедән туя инде. Башта шатланып инде очрашу, свиданиягә мәхәббәт канатларына очып бара инде. Соңыннан күрәсе дә килми. Кая югалды ул менә? Кире китте ул. Мине видеога төшергәнне күргәндә качып бара инде кире. Бер вакытта әйттем бит, инде ушына килдем, зур бер никатер туктаган, ничә ел элек инде. Мин аны төшерә башласам, килеп фотоаппаратны ватам, юк ит аны нәрсә ди. Мен әйтәм, бер эт булды, ул хуҗасын урлаган да, алып киткән да, качкан инде, караларга тиеш. Ул әллә кем ул, бәлки кызларны утыртып килеп чыккан ушында әллә каяндыр. Курккан, интернеттан хуҗасы күрер дә инше. Нәрсә дип, күбесе шулай менә. Кил дә әйт, как мужика прошу, убери, пожалуйста. Менә мине шулай хуҗам бит. Мин аны аңламыйм шулай. Юк, әллә кем бул. Мен әйтәм, каршы торыйм нәрсәне мен. Ападан мен әйтәм, күрәм юк ул видеосын хуҗасы әле. Кеше уйлый, күрә дип. Бәлки кайсылары шулайдыр әле. Кирәкмәгән кеше күрәдер әле. Кирәкмәгәндә. Урысча әйтмәшле, если бы я смог вам передать аромат вечера. Шул мөгъҗиза инде үзе, менә бу дөньяның мөгъҗизасы. Урыс әйтә, не в сказке сказать, не пером описать. Әле алай түгел, менә кояш, кәш, ничектер шул икенче төрле хислар туа кешедә. Яри, бер фикер туса, хәзер сөйләрмен, әзрәк ял итеп торам да, уйга килсә, камераны яңадан, карагыз. Мин имеш эзләп, каян табырга, менә күрдегезме, мәчет ул. Мин ясаган идем теге. Бүтән яктан кирип мин аны иткән. Хәзер кичкенә мәчеткә барасың килә менә. Моннан күренеп тора икән мәчет, теге зурысы. Кара. Менә белмим ни рәхәте. Яри, җәй көнне күңелдә. Көз көнне белмим монда. Әле теге ширкәүм, ширкәү тегендә. Ширкәүләре бар икән, Шушындамы ул? Миңа ничә ел элек барган идем. Квартира сатып алыйммы дип, шунда фатир. Карадым, ширкәү кыңгыраулар белән мине ул. Ничә кирәкми, шуны гына баш тарттым инде. Менә шул күп кеше дә карам инде. Хәзер YouTube инде тулы инде видеолар белән. Шунда, мәсәлән, 4 кеше карый, берсе, икесе лайк куя. Шатланып китәсең инде, күңел ачылып. Мен әйтәм, татарча ясарга кирәк.
Инде урысча әйткәндә алар карамыйлар да, исләре китми. Менә милләтче дип имеш нитәләр, тотыналар кайсы вакытта татарча гына әйтә дип. Мен әйтәм, карагыз. Менә мин җырларны хатта спорт кибетендә анда бар Олимпия дигән, шунда ничек реклама ясарга товарларны алмыйлар. Мен әйтәм, татар бер җырчыны китергә дә җырласын, менә теге вирусный реклама була ул. Шул мәсәлән җырлагач, шунда Олимпияны күрсәтәм. Менә шушында гына бер яхшы гына ипле бер яхшы егет Кавказдан. Ул әйткән вакытында минем шаурманымы реклама ясады. Мен әйтәм, татар җырчысын куйса, аны карыйлар җырлаганын. Шунасын синең шаурманы да күрәләр. Шул реклама була ненавязчивый. Юк, бу имеш ни спорт кибетендә. Мен әйтәм, татар җырчысын. И русский тоже, и русский. Мен әйтәм, урысча берәү дә карамый. Әле ул җитмәгән, куясың YouTube'та. Тотыналар, нарушение авторских прав дип тотыналар. Шуны әйтәсем килә. Менә мәсәлән, бер кызык нәрсә күрәсең. Эт белән пси уйнасынмы? Эт пси этнең өстендә барып атланып барсынмы? Видео мәсәлән куясың. Анда мәсәлән 100 мең карау, ягъни просмотр җыя. Шул вакытта, шул мизгелдә бер каян әнә шул теге су буендамы җыр килә, урыс телендәме, инглиз телендәме бер җыр башкаралар. Шул тавышы кирип кала, шунасың авторский права имеш. Ул ди, яри хәзер йомшаграк булды шартлары, монетизация гына бирмиләр. Мәсәлән, син аны 100 мең кеше карый, 1 миллион кеше карый. Анда реклама куялар алар. Монетизация имеш шул теге кемнең җыры булды, шул әйтерсең шул җыр өчен моны карадылар. Ул бит теге эттә өстенә менеп атлап йөргән пси, шуны карый халык. Шуның аркасында миллион просмотр җыя. Шуның аркасында реклама аркасында акча керә YouTube'ка. Юк, алар менә нарушение авторские права, жалоба, авторские права тотыналар. Ачуым килә инде шуларны бер ягыннан. Елга буенда шәһәр башлана. Казак халкыбыз, безнең бауырдарымыз казактар ясаган бит теге Муса Джалилнең китабын чыгарган Согады жүректи. Шуны шикелле, менә моннан Камадан чыгасың, шәһәрнең йөрәге сугыла. Согады жүрек. Дигәнче 8 минут үтә дә китә. Беренче юнне әйтеп булмый. Менә кеше тиз сөйләсә, аны әзрәк акылдан шашкан дип уйлыйлар, мәсәлән. Ашыкмыйча сөйләсә, акыллы кеше диләр. Акыллы кеше шунда 3-4 сүз әйтер дә, вакыты бетер дә калыр. Мен менә ничә кешене белә, 2 кешене, берсе телевидениедә эшләде. Атисе җитәкче, бу оператор камеры. Ул миңа килде дә кунакка. Менә бер сорау бирсәм, ул уйлап, бер вакыттан соң җавап бирә. Нинди акыллы кеше икән. Шунасын, мин бит шул ук әйтеп салам. Шунасын инде тагы булды бер хәл. Шибәр генә кыз, 30 яшьтә, апалы сеңле, алар урысча әйтмешли близнецы. Кияүгә чыкмай калганнар. Шунысы бер сөйләшсәм, аңара сорау бирсәм, ул миңа баштан дәми тора шунысы җавап бирә. Мен әйтәм, булар кара ничек сабырлы, уйлап әйтәләр. Шунасын алар аңладым, алар шундый бик авыр икән уйларгаларга, шуңа күрә минем бер кеше әйтә инде, туганнар арасыннан берсе. Мин ди бернәрсә әйтәсем килә ди. Уйлыйм да әйтмим ди. Мен әйтәм, бәлки миңа да шулай кирәк дип. Шунасын уйлап торам бит. Ул уйлый да ничек урысча әйтмешли, не может сформулировать мысли. Шунасын, яри инде дип куя, бәлки. Бәрбер аны әйтергә кирәк. Фикерне. Бәлки файда булыр анардан. Бу нәрсә булды? Теплицамы, карагыз, нәрсә кызык. Кем белә инде, анарга кызык түгел, миңа мәсәлән кызык. Бәлки теплицадыр. Пияла өсте мәктәпнең теплицасыдыр.